Аллах аның баш ышына фәрештә куя. Һәм үз кардәше өчен дуа ясаган сайын фәрештә амин. Сиңа да шул булсын дип әйтә. Әгәр син кардәшең өчен сырысың сау сәламәтлек. Димәк, фәрештә Аллах куйган фәрештә синең баш Әмин амин ди. Сиңа да фау саулык ди. Әгәр син сырысың кардәшең өчен иман, туры юл. Бу фәрештә сиңа да әйтә. Амин ди. Әгәр син сөрисекен барлык мусламаннар өчендән бәхет, тынычлык, тотулык, туры юл, димәк сиңа бу фәришта син сораган барлык мусламаннар саны хатлы амин, амин, амин.